Біреулер кешеке белән туп тәгәрәтә, икенчеләр күргәзмә карап, үзләренең белемнәрен арттыра. Балалар лагерьлар фестивале әнә шундый чаралар белән узды. Зәйдә бу бәйге беренче тапкыр оештырылды. Очень долгое время было запрещено общаться. Мы сидели закрытыми, никуда нельзя было выезжать. В этом году у нас уже есть послабление, поэтому мы решили собраться дружно, посоревноваться. Цель – дружба. Балалар ялы лагерь тормышы һәрвакыт район җитәкчелеге игътибарында. Фестивальнең тантаналы ачылышында район башлыгы да катнашты. Идея бары күптән. Аларны шураштырып, бер ничек мероприятиялар үткәрергә, берсе белән берсе таныштырырга. Без бит инде соңгы елларда шушы лагерьларны тәртипкә кертү, мин инде рәхмәтле менә Аднан Илфович Магановка да тәклиф итте. Соңгы елларда без факелда да бик күп эшләр эшләдек. Яңа менә 64 урынлык яңа корпус төзедек, спальный корпус. Бөтен анатыгы стадион дигән спортивный площадкалар соңгы елларда килеп чыкты. 3 сәгать дәвам иткән фестивальдә балалар спорт ярышларында, иҗади бәйгеләрдә, һөнәри осталык буенча мастер-классларда катнашырга өлгерделәр. Гвардия эстабарлар хәрәкәте дә кызыксынучылар өчен күргәзмә оештырган. Зурраклар волейбол, стритбол кырында уйнаса, кечкенәрәкләр өчен командалы эстафета ярышлары оештырылган. Иң мөһиме, барысының да яхшы кәеф, җиңүгә өмет бар. На фестивале я буду смотреть, как играют люди. Настроение, с настроем я победить, чтобы. Я, получается, пришла сюда с хорошим настроением, мне тут все очень нравится. Я буду участвовать в турнире по волейболу. Думаю, что мы выиграем. Спорт бәйрәме күтәренке рухта алдагы сынауларга рухи көч туплап үтте. Киләчәктә ул районыбыздагы балалар лагерьлары арасында матур традициягә әйләнер дигән өмет бар. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.